исәнмесез? Теләсәк тә, теләмәсәк тә тарих турында сөйләшергә туры килә. Менә әле генә үтеп китте 30 август, республика көне. Ватаным Татарстанда шундый сорау куела, сезнең өчен 30 август нинди көн ул? Чыннан да нинди көн ул? Безне анда аңламыйлар дигәндә баш сүз бар монда. Һәм әлбәттә шушы көннәрдә үтеп киткән WorldSkills эшче һөнәрләренең чемпионаты. Тарих. Әле без аңлап та бетмибез, бәлки шушы 30 августны да, чемпионатны да, ләкин ул тарихта калгач, бәлки 1 елдан, бәлки 5 елдан аңларбыз. Игътибар итик, Татарстаннан катнашкан егетләрдән алтын медаль алган Айдар Минеев, рәсемдә ул күренә уң якта. Ул прототиплар җитештерү компетенциясендә чемпион булган. Ислам Нигъмәтуллин көмеш медаль алган мәгълүмати кабелләр челтәре. Аңлыйсызмы? Әле кичә генә бу сүзләрне аңламаста идек. Хәзер дә бәлки кайберәүләр аңламыйдыр. Мәгълүмати кабелләр челтәре дигән һөнәр бар. Һәм Ислам Нигъмәтуллин дөньяда көмеш медаль алган. Эмиль Мифтахов һәм Оскар Арсланов мобиль робот техникасы компетенциясе буенча бронза алган. Менә Татарстан егетләре шулар. Һәм берничә кеше осталык өчен дигән медальон алган. Менә шундый тарихта калды, ягъни Татарстанда алдынгы фикер, алдынгы технология буенча егетләр бар һәм алар 2019 елның августында җыелдылар бөтен дөньядан 60-тан артык илдән. Әлбәттә, бу санда милләт тарихы, милләт язмышы турында принципиаль тирән мәкаләләр юк һәм бәлки булырга да тиеш түгелдер. Һәрхәлдә дәүләт газетасы бүгенге яңалыкларны кызарыклыграк итеп бирергә тырыша. Шәһри Казан дигәч, әлбәттә, бу шәһәр газетасы, ләкин аның укучылары авылда да күп. Шуңа күрә газетаның бу санында да уңган кыз Зиләк комбайнда җилдерә дигән мәкалә куйган. Ләкин әлбәттә без татарлар шәһәрдә яшәргә күнегергә тиештер һәм шәһәрдәге укытучыларны һәм укучыларны да табырга мәҗбүрбез. Андый мәкаләләр дә бар. 10-нчы биттә Азат Әхмәдуллин турында язма. Ул инде өлкән яшьтәге кеше. Бик күптәннән ул Казан университетының татар әдәбияты кафедрасын 20 ел диярлек җитәкләде. Һәм ул 50-дән артык дәреслек язган, хрестоматия язган, методик әсбаб язган, 20-дән артык монография язган һәм тематик җыентыклар язган. Бу тарих. Чөнки Казан университетында менә шундый кафедра бар иде, татар әдәбияты. Һәм менә шулай 50ләп дәреслекләр яза иде. Һәм аны яза торган абзый, тәнкыйтьче, театр белгече Азат Әхмәдуллин. Аның белән әңгәмә, Аллага шөкер, ул исән шушы яшендә һәм фикер йөртә. Ул тарих экспонаты булып безгә күренә, ләкин безгә үзебезнең тарихның үзен генә югалтмаска иде. Бүгенге тарих дигәндә иң кайнар темаларны татарча булмаган Звезда Поволжья баскан. 30 август дигән мәкаләдә Рашид Әхмәтов нәкъ Алтын Урда чоры, бүгенге тарих һәм Россия тарихының кайнар темалары турында зур фикерләр әйткән. Шул ук санда академик Индус Таһировның Крым в измерениях истории дигән язмасы. Менә бу мәгълүматларны, ягъни Алтын Урданың ханнары, Казан ханлыгы, Крым ханлыгы, Россиянең патшалары, Иван Ичләр, Әхмәт ханнар ничек хезмәт иттәшлек иткәннәр, ничек талашканнар, сугышканнар һәм тәхет өчен көрәшкәннәр, бу турыда күпләребез белмибез чыннан да. Чөнки тарихта да тулысынча язылмады. Моңа кадәр 20-нче гасыр башы буенча белгеч булган академик Индус Ризакович Таһиров бик мөһим, бик кызыклы мәкаләләр бастыра шушы темага. Безнең газет ул мөстәкыйль газет, ирекле фикерле газет һәм бик үк теге контрольдә булмаган әйберләрендә яза һәм нәкъ иң төп тема итеп ул да тарихи китапны ник тыялар дигән мәкалә бастырган. Менә карагыз. Анда Фәүзия Байрамова Вахид Имамовка нигә бәйләнәләр дигән сорау куйган мәкалә бастырган һәм анда үзенең фикерләрен, версиясын әйткән. Шулай ук безнең газетта мин гаҗәпләндергән мәкалә бар. Хаҗи Әхмәтҗанов, мин аны бәләбәй кешесе дип белә идем. Туган телем ни көтә сине? Нинди тирән фикерле һәм кискен фикерле һәм киң карашлы язма өлкән яшьтәге журналист Хаҗи
каләменнән төшкән һәм бу безнең газетта басылып чыккан. Милләтебезнең борчый торган язмалар менә шундый формада безнең күз алдына килә. Менә шундыйрак газетларда да килә. Мәдәни җомга газетасында Әгъзам Фәйзрахмановның тарихыбызны онытмыйк дигән мәкаләне күрәбез. Әйе, чыннан да тарих бүген шулкадәр кызу, шулкадәр мөһим һәм сызландыра торган фактларны китереп чыгара. Әгъзам Фәйзрахманов үзенең мәкаләсендә, мәсәлән, Бөек Ватан сугышы турында әйтеп китә. Беләсезме, фашистлар күпме шәһәр харап иткән Советлар Берлегендә? 1710 шәһәр. 70 меңнән артык авылны яндырганнар. 32 меңнән артык промышленность корылмасын җимергәннәр. 3 миллионны Татарстаннан 700 мең кеше сугышка киткән, аның яртысы торып калган сугышта. Һәм шунда ук әйтелә 90-нчы еллар тарихы турында Әгъзам Фәйзрахманов мәкаләсендә, чыннан да 90-нчы елларда суверенлык алган елларда кемнәр депутат булганнар? Нинди саннар анда бар? Нинди фамилиялар анда тавыш бирүчеләр арасында һәм алар кая булганнар? 90-нчы елда булганнар, 95-нчы елда ни өчен кемнәр төшеп калганнар? Әгъзам Фәйзрахманов мәкаләсендә бу турыда да әйтелә. Һәм әлбәттә үзәк мәкалә бу санда мәдәни җомганың Уграда таптану кемгә файдалы? Рәмис Латипов Интертат.ру басмасында чыгарган мәкаләне мәдәни җомга зур итеп, матур итеп баскан. Сүз бара, Дәүләт Думасы Угры елгасындагы басып тору тәмамлану көнен 1480 елның 11 ноябрен федераль дәрәҗәдә билгеләп үтә торган дата булуына карарга җыена. Дәүләт Думасы карарга җыена һәм Татарстанның Дәүләт Советы депутатлары, комитетлары бу фикергә каршы чыктылар. Калуга өлкәсе губернаторы Артамоновның тәкъдименә инде тагы бер тапкыр шунда җавап бирделәр. Һәм бу безнең парламентыбызның карашына әлбәттә үзәк матбугаттан негатив, тискәре фикерле әйберләр дә басыла. Шуңа күрә әлеге мәкалә бигрәк тә мөһим. Тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков бу уңайдан менә нәрсә әйткән. Минемчә дигән ул, бу Россиядә шовинизмның көчәюен күрсәтә. Чөнки моның артында татарларга каршы юнәлеш ята. Татарларга тарихи дошман итеп карыйлар. Күрәсезме, нинди җайсыз фикерләр туа тарих турында бәхәсләшкәндә. Әгәр дә сез бу тарихи хезмәтләрне күрсәгез һәм мәкаләләргә күз салсагыз, шундый ук тәэсир калыр иде. Дамир Исхаков әйтә, Крым ханлыгына 18 гасырга кадәр түләгәннәр ясакны, ягъни Угрыдан соң әле барыбер ясак түләүләр, хезмәттәшлекләр барган, ә менә Искәндәр Гыйләҗев Мәскәү оештырган вакытта Алтын Урда дигән дәүләт бөтенләй булмаган инде дигән. Ул бит чыннан да ханлыкка таралган. Ничек инде Алтын Урдадан котыласың, ничек аны җиңәсең? Ул үзе инде 202 гасыр торып ул таралган. Кайсысын карарга Алтын Урданың турыдан туры барыш итеп, ансы да билгесез. Ягъни тарихи яктан чатаклыклар бар. Нәрсә әйтәсең? Бер алман тарихчысы әйткән, тарих ул төзәтеп булмый торган сәясәт. Чыннан да ул булган. Хәзер сәяси максатларда аны төзәтеп маташасы юк. Ә сәясәт төзәтеп була торган тарих дип әйтелә. Ә нәрсә төзәтелергә мөмкин хәзер? Хәзер бит конституция бар Россиянең. Анда патшаларны сагыну түгел, монархия төзүне түгел, федератив республика Россия Федерациясе. Әле ярый Путин әлегә Россия Федерациясе күп милләтле федератив дәүләт дип әйтеп килә. Әгәр дә шундый Калугадан килгән коткыларга бирешкәндә, бу сәясәт, бу вазгыять үзгәреп тә китәргә мөмкин. Әлбәттә, иртәме соңмы хакыйкать калкып чыга. Тарихны белергә кирәк. Чын тарихны белергә кирәк. Милләтебез тарихын белергә кирәк. Мәдәни җомганың бу санында Әгъзам Фәйзрахмановның тагы бер мәкаләсе чыккан. Махсус папка серләре, Сталинның махсус папкасы. Бу папкадагы хәбәрләрне укысагыз, документларны өйрәнсәгез, чәчләрегез үрә торыр иде. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтергә туры килә. Тарих ул төзәтеп булмый торган сәясәт. Ә сәясәт ичә әле төзәтеп була торган тарих. Мөмкин булганда тарихны дөрес итеп ясарга, аны төзәтергә кирәк, ялгышлардан арындырырга кирәк. Хәзергә сау булыгыз.